Қазанда Химград кубогы башланды. Жилкен спорты яратучыларның үз ысталыкларын күрсәтү мөмкинлеге барлыкка килде. Ярышларга барлыгы 7 команда җыелды. Кубок этапларының беренчесе артта калды. Җәй ахырында киләсе катлаулырак этапларны уздыру көтелә. Тулырак алдагы сюжетта. Жилкен үшін жауаплы ертуші палубадағы вазифаларының біріліші генә. Оларны инженерлар, слесарлар, укытучылар түрлі хөнәрияләре башкара. Химград кубогы жилкәннәрдә ияршин җилне, ярышларда җиңү турында хыялларны тормышка ашыру мөмкинлеге бирә. Ярышларда ир-атларда, хатын-кызлар да катнаша. Раньше люди, работающие на предприятиях, могли участвовать в каких-то профсоюзных соревнованиях. Элек предприятиеләрдә эшләгән кешеләр нинди дә булса профсоюз ярышларында катнаша ала иде. Казан суда 4 якты иде. Слесарь, инженер булып эшләгән кешеләр клубларда шөгыльләнә, үзеше ала иде. Менә без дә моны яңартырга телибез. Ярышларда Татарстандылар гына түгел, күрше төбәкләрдән җыелма командаларда катнашырга тели. Хәзер инде 7 команда җыелган, оештыручылар сүзләренә караганда гаризалар саны арта. Иң мөһиме, бер команда составы 4 кешедән артык түгел. Команда из 4 человек, которые участвуют в Кубке Химграда, будут. Химград кубогында катнашучы 4 кешедән торган команда ракета көймәләрендә чыгыш ясый. Менә бу көймә Түбән Новгородта ясалган. Безнең ярышлар өчен стандарт булган традицион дистанция сайлап алынды. Хәзер командалар киләсе этапка әзерләнә. Аны җәй ахырында үткәрергә планлаштыралар. Кубок җиңүчеләре көз башында билгеле булыр дип көтелә. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.